Кадерле чыгарылыш сыйныф укучылары, хөрмәтле укытучылар һәм әти-әниләр! Сезне чын күңелдән мәктәпне тәмамлавыгыз һәм соңгы кыңгырау бәйрәме белән кайнар котлыйм. Мәктәп белән хушлашу, олы тормыш юлына аяк басу, һәр кеше тормышында булган гүзәл вакыт. Мәктәптә сез белем алдыгыз, үз карашларыгызны һәм фикерләрегезне якларга, туган җирегезне яратырга өйрәндегез. Сез бүгенге гадәти булмаган шартларда киләчәк тормыш һәм һөнәри юлыгызны билгеләү кебек җитди һәм җаваплы сайлау алдында торасыз. Нинди генә өлкәдә белем алсагыз да, хезмәт итсәгез дә, мәктәптә белем алу чорында сезнең янда булган, сезгә үсәргә ярдәм иткән, сезне кайгырткан, җиңәргә өйрәткән, Үз белемнәре һәм тәҗрибәләре белән уртаклашкан укытучыларыгыз һәм әти-әниләрегез йөзенә кызыллык китермәссез дип ышанам. Бүген алар сезгә зур өметләр белән карый һәм тормышта югары дәрәҗәләргә ирешүегезне тели. Сезне һәрчак мәктәптән сыналган ныклы дуслык озата барсын. Остазларыгызның файдалы һәм акыллы киңәшләре ярдәм итсен. Барлык уй-хыялларыгыз Һәм омтылышларыгыз чынга ашсын. Югары уку йортларына барырга теләүчеләр өчен алда чыгарылыш имтиханнары. Аларны уңышлы тапшыруыгызны телим. Үз-үзегезгә ышанырга, авырлыкларны җиңәргә өйрәнегез. Куйган максатларыгызга таба кыю барыгыз. Хәерле сәгатьтә!